Каеннарга, каеннар арасына сөйлим әле серләремне. Сандугач баласына, сандугач баласына. Баласына. Барган идем, китабымны чыгарды. Аның акчасына чыкты. Бик зур рәхмәт үзенә. Аннан тагы бик күп булды кешеләр, ярдәм иттеләр. Акча белән дә, былай да булыштылар. Эшләр дә алып баралар. Әйттем инде, безнең һәр ватан әгъзасы безгә алтынга тиң. Чөнки алар бездә аз, шуңа күрә алар бәяләр һәм эшлиләр. Рәхмәт сезгә. Менә биредә Нәзирә ханым. Бик зур рәхмәт, бик матур ясап килә, эшләп килә, китаплар сата. Ватанның һәр эшенә катнаша. Менә рәхмәт Сания апага да. Рәхмәт сораган сораган чакта беркайчан отказ итми. Менә сорыйбыз, кешеләр, кунаклар килә, кайда кундырасың? Кешегә урын юк. Менә Сания апа рәхмәт үзенә, каршы ала килгән кунакларны. Урын җыештыра, сыйдыра. Бик зур рәхмәт. Бер дә менә Әскәр Бикбаевка бик зур рәхмәт. Ул партиядә уже тиздән аңа 20 ел булыр, декабрь аенда, как партиягә кергәнлегенә. Шул көннән бирле эшләп килә, матур гына эшләп килә. Аның белән еш кына орышабыз да без. Тиргим дә мин кайвакытта. Но ул чисто үзара чын Менә ата баласын әрләгән шикелле генә. Чөнки ул миңа бала шикелле, оныгым шикелле. Аннан мин рәис тә була тора, бу яктан да. Ну, афәрин, үпкәләми. Хаталарын төзәтә, эшләп килә, молодец. Шулай ук менә Хәмзә Насретдиновка олы рәхмәтемне әйтәсем киләдер. Ул безнең кичәләрдә оештырадыр. Шулай ук менә Шамил Шәбетдинов та бик зур күп эшләде. Менә шушы стендны эшләп китерде. Үзе белән икәүләшеп аны элдереп куйдык. Бик зур рәхмәт, Шамил әфәнде. Ул күп еллар Ватанга тоже бик актив эшли, тырыша, булыша. Барыгыз да, кемнәр әгәр оныткан булса, менә биредә безнең Ринат Хафизов утыра, аңа да бик зур рәхмәт. Ул тоже безнең партиядә уже күптән, ну, ә актив катнаша башлады монда берничә ел, чөнки ул анда Себердә ерак якларда эшли иде. Ярдәмчелекнең юллары да төрле. Кем акча белән булыша, ә бүтәннәре үзләре катнашлыгы белән булыша. Тик санашырга яхшы сыйфат түгел. Ышан, бул, ышан, булыш, соңгыдан нәтиҗә булыр. 20 ел шактый вакыт. Ватан э, башланган, башланып киткән заманнардан. Татарларның Мәскәүдә бер квадратлы метрлык мәйданы да юк иде. Хәзер менә йортыбыз бар. Әлбәттә, без аны көрәшеп алдык. Чөнки Рәсәй хөкүмәте татарларга тиеш, тиешлене дә бирми. Бирәсе дә килми. Шуңа күрә биредә һәр әйберне көрәшеп алырга туры килә. Тик биредә хөкүмәт даирәләре шуны шулай итеп бирә, әйтерсең, ул үз теләге белән моны эшли. Ю бу чеп-чи ялган, бу күз буяу гына. Төрле елларда Ватан фиркасы төрле урыннарда җыелды. Башта Серебря, Стремянный переулок 29 нчы йортта. Аннан безне күгәч Комсомол тыкрыгында урнашкан әвәлге ВЛКС бинасында. Анда төзегәннәр иде комсомолецлар, Рәсәй халыклар, халыклар өчен җәмгыять. Төзеп бүлмәләрне акчага бирәләр иде. Сәгатьләп бирелә торган иде. Менә комсомол җитәкчеләре шулай акча эшли башладылар. Акча кытлык. Бу булганлыктан пенсиягә чыккач бигрәк тә туры килде юньрәк урын табарга. Әнвәр Бәйрамов бер бәләкәй генә клубта мөдир иде. Атнага бер мәртәбә очызрак түзәмгә җыела идек анда. Ул да мәрхүм инде. Проспект Мира мәчетендә аларның конференц-залында җыела идек һәм бүтән урыннарда. Варшавкада, клуб Искрада, анда Гүзәл ханым Шигапова директор иде. Менә алар да җыела идек. Мин аларга барчасына рәхмәт дияр идем. Рәхмәт ярдәмләш, ярдәмләшләренә, булышканнары өчен. Киләседә дә шулай ук, шул, шул, шул ук мәрхәмәтле булып калыгыз. Милләттәшләргә, милләттәшләргә карата. Изгелек беркайчан да югалмый. Изгелек эшләргә, булышырга бер-берегезгә тырышыгыз. Милләттәшләрегезне гафу итә белегез. Менә шундый сезләргә теләк Халык демократик Ватан фиркасы исеменнән Мөхәммәт Миначевтан. Чыгышымны шундый теләк белән бетерәсем килә. Дәүләтле булсын татар! Бик озак сузылган дәүләтсез тормыш бетсен! Артык дәүләтсез яш, яшәгән татар булып сакланып кал, кал, калып булмас. Дәүләтле азатсыз була алмый. Төзеп, дәүләтне азатсыз булмыйча төзеп, төзеп булмый. Аңа күрә татар һәр көне көрәшергә өйрәнергә тиеш. Уңышлар татарларга һәр эштә! Әгәр сорауларыгыз булса, рәхим итегез, сорауларыгыз булмаса. Хөрмәтле делегатлар, кунаклар, съездга килгән без Мөхәммәт хәзрәтебезне шушы кадәр кызыклы доклад белән безнең алдыбызда чыгыш ясаган өчен рәхмәт белдерәбез. Һәм шул вакытта сорауларыгыз булса, язма рәвешендә һәм телдән бирергә мөмкин була. Инде без хәзер инде без инде без хәзер фикер алышуларга доклад буенча керешсәк тә яхшы булыр дип уйлыйм. Беренче сүзне мин Чаллы татар иҗтимагый үзәгенең рәисе, күренекле милләтчебез, күренекле Эшлеклебез үзебезнең Рәфис Кашафка сүзне бирәбез. Хөрмәтле НДП партия җитәкчесе Мөхәммәт ай Миначев, НДП партиясенең әгъзалары, барчагызга да бик күп сәламнәр Чаллы шәһәреннән. Рифкат Митабетдинов, Каюм хәзрәт төшкән менә торгыз әле. Моның буенча. 200 менә торгыз. Менә 200 менә торгыз. Нәрсә әйтеп китәсе килә? Чынлап та без менә Азат элек бит Азатлык радиосын тыңлап буладыр ие. Мәскәүдә нинди татар дөньясынамы, Европа буенчамы, ислам буенчамы, мәктәп буенчамы, хәтта сәламасы милли хокуклары яклау буенча Ватан җәмгыяте Мәскәүдә Рәсәй империясенең, урыс империясенең йөрәгендә торып җәмәгать көрәште. Ул безнең өчен горурлык иде. Чөнки, уйлап карагыз, бу Казан да түгел, бу Рязан да түгел, ничек тә әйтергә, Владивосток та түгел, ә Мәскәүнең үзәге, йөрәгендә менә үзебезнең милләттәшләребез көрәштеләр. Алар, Алланың рәхмәте яусын. Чынлап та, менә безнең бүген килеп кергәч, әле теге кеше аз, әмма ләкин төрле хәлләр була. Менә әле җәй көне Айдар абый бездә җыелышка килгән иде, безнең җыелышта җиде генә кеше җитә, әйеме? Анда кызулар, бакчалар, кеше юк ие. Килер, Аллага боерса, көннәр, сафларыбыз күбәер, без хәлләнербез. Без күңелебезне төшермик, җәмәгать. Һәм инде без менә Чаллыдан килгәч, символик бүләк белән килдек. Җәмәгать, менә Ни өчен без символик бүләк белән килдек? Бу безнең Татарстан Югары Советы белән карар белән менә Фәүзия апа да утырдык, аның өлеше бик зур булды. Югары Совет депутаты буларак Фәндәс абый Сафиуллинның, Марат Абуликовның менә алар шушы безнең байрагыбызны булдырдылар, гимнны булдырдылар, безнең гербны булдырдылар. Алла бирсә, менә безнең Татарстан байрагы безнең бәйсезлегебезгә өндәп, азатлык җилендә җилфердәп торсын һәм инде без Мөхәммәт Айбуллашевка үзебезнең Чаллы исеменнән байракны тапшырабыз. Икенче бүләгебез, җәмәгать, Менә бу дөньяда иң бәләкәй мәчет Чаллы шәһәрендә. Бу Кол Шәриф мәчетенә ошатып эшләнгән. Бу мәчет бу мәчет тирәсендә инде бер 6-7 ел тартыш бара, сугыш бара. ФСБ, МВД, прокуратура, даже э, Әлфәс хәзрәт безнең инде баш хәзрәт булып санала, инде мөхтәсиб булып санала. Даже аңа да әйтәләр, начальник УВДга әйттеләр, шушы мәчетне җимертергә дип. Ни өчен җимертергә исәплиләр, җәмәгать? Бу э, Мисбах хәзрәт бу мәчетне төзетте, 1552 елны үлгән ата-бабалары истәлегенә багышлап һаман да урыс, урыс телендә, татар телендә латинча язып куелган. 1552 елны үлгән ата-бабаларыбызның истәлегенә салынды мәчет дип. Менә шушыңа урыс шовинистлары чыдаша алмыйлар, котыралар. Ул инде үзенең сәламнәрен дә сезгә җиткерде. Мин әйттем инде, менә шушындый сезнең сувенирны алдым, бүләк итеп бирәчәкмен дип, Мөхәммәт абый Миначевка дип. Һәм инде менә шушы сувенирны без Мөхәммәт абый Миначевка җиткерәбез. Җәмәгател мөслимин, бу абзый 25 елда старший лейтенант званиесе. Ул үзенең шушы җыелган пенсия акчасына төзи шушы мәчетне. Мондый хәлләр кабатланмасын өчен, тарихи вакыйганы, ул бит сугышка танкист, беренче Берлинга танкысы белән килеп керә. Менә шушы бабайны җәберлиләр, рәнҗетәләр, төрле информация пропагандалар белән аны төрле яклап, аның бөтен җыелган документларын, шушы ни, подлинник документларын Типа корреспондент була алып чыгып китәләр. Аннан соң боларга нападение шундый һөҗүм башлана. Син ялган, син сугышмагансың, син сатып алгансың орденнарны, син бернинди нидә түгел. Шундый участник түгел дип. Моны әйтәләр. Менә шушыны җәберләү астында, менә шушының документларын хәзер булдырыр өчен без көрәшәбез. Бу төзелгән, анарга биргәннәр төзергә, әмма җиргә документы юк алып чыгып киткәннәр. Менә шушыны хәзер без ничек итеп көрәшергә, кайларга барырга, нишләргә? Ул абзый да үзе инде, әйтергә кирәк, 86 яшендә. Менә булышыйк анарга без, тырышыйк, что ул шушындый хәлләр кабатланмасын. Хәзер, хәзер сүз бирә Фәүзия Байрамовна. Ул безнең көрәшче, галимә, тарих кандидаты, фән кандидаты, тарих, тарих фәннәре кандидаты, Милли мәҗлес рәисе ул. Хәзер Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әссәламәгъләйкем, кадерле милләттәшләрем, дин кардәшләрем, фикердәшләрем, көрәштәшләрем. Сезгә татар халкының Милли Мәҗлесе исеменнән, Иттифак татар милли бәйсезлек партиясе исеменнән, Ватан партиясенә, бу залда утыручыларга, бөтен милләттәшләребезгә, безгә тарафдар булган, йөрәкләре белән безне хуплап торган милләттәшләребезгә, дин кардәшләребезгә бик күп сәламнәр тапшырам һәм фирканең бу эшләрендә уңышлар һәм хәерле нәтиҗәләр телим. Кадерле милләттәшләр! Ватан партиясе белән Иттифак партиясе Милли Мәҗлес 20 ел рәттән бергә барабыз. Әлхәмдүлилләһ. Сез бу залда кеше әз булган дип борчылмагыз. Чөнки Татар иҗтимагый үзәге үзенең эшләвен башлап җибәргән вакытта 11 кеше иде. 1988 нче елның июнендә без Казанда 11 кеше җыелып, Марат Мулюков, мин, Фәрит Солтанов, Дамир Исхаков, тагын анда башкаларның исемлеге тарихта билгеле, Татар иҗтимагый үзәген башлап җибәрдек. Иттифак партиясе дә ун-унбер кешедән башланып китте. Милли Мәҗлес тә ун-унбер кешедән башланып китте. Ватан партиясендә дә кеше беркайчан да күп булмады. Әмма ләкин сез карагыз эшләгән эшләребезгә. Татарстанның дәүләт бәйсезлеге өчен көрәш, һәм дә чечен халкының бәйсезлеге өчен көрәш, һәм дә кол ителгән бөтен дөньядагы халыкларның бәйсезлеге өчен көрәш, кеше хокуклары өчен көрәш, алар барысы да безнең йөрәкләребез аша үтте. Алар барысы да Иттифак партиясе, Милли Мәҗлес, Татар иҗтимагый үзәге, Ватан партиясе кешеләр әгъзаләренең йөрәкләре һәм язмышлары аша үтте, сезнең аша үтте. Әйе, Мәскәүдә татарлар күп яши. Мәскәүдә милли оешмалар да бик күп. Әгәр сез исемлекне интернетта алып карасагыз, монда кимендә бер 30-40 милли оешма бар. Автономия дә бар, ниндидер фикер клублары да бар, җырлаучылар да бар, биючеләр дә бар, Казанга зур җыелышларга делегат булып килүчеләр дә бар. Әмма ләкин милли сәясәт белән шөгыльләнүче бары тик Ватан партиясе генә, җәмәгать. Мин моны үзем дә партия рәисе буларак әйтәм. Мин моны элеккеге депутат буларак әйтәм, сәясәтнең нәрсә икәнен белеп әйтәм. Бары тик Ватан партиясе генә милли сәясәт, татар халкының бәйсезлеген яклау, Татарстанның бәйсезлеген яклау һәм кеше хокукларын яклау, демократия өчен көрәшә. Калган оешмалар мине гафу итсеннәр, әгәр аларның әгъзаләре монда утыралар икән. Калган әгъзаләр бу мин санаган әйберләрдән уттан курыккан кебек куркалар. Менә уттан ничек курка кеше, автономиядә, башка клубларда менә бу темалардан куркалар. Югыйсә, бу бит безнең язмышыбыз. Милли бәйсезлек, Татарстанның бәйсезлеге, ул бит безнең бүгенгебез һәм киләчәгебез. Ә Ватан партиясе, аз булса да, утка атылып кергән кебек, бу темаларның алдыннан бара. Һәм, бездән аермалы буларак, Татарстанда яшәүче татарлардан аермалы буларак, аждаһаның авызында көрәшә. Алар аждаһаның авызында. Бу империянең үзәгендә ул тыштан гына матур булып күренә ул гөмбәзләр, ул Кремльләр. Бу милләтебезне юкка чыгарырга юлга баскан, татар халкының дәүләтен юк иткән империянең үзәгендә син Татарстанның, татар халкының бәйсезлеге өчен көрәшеп кара әле! Моның өчен ике түгел, ун баш кирәк, ике түгел, ун йөрәк кирәк. Менә сез әйттегез, һәр Ватан партиясе әгъзасы 100 кешегә тора дип, мин әйтер идем, мең, миллион кешегә тора дип. Һәр әгъзагез сезнең миллион кешегә тора, җәмәгать. Чөнки сез кылычның өстеннән барасыз. Сез пычакның өстеннән барасыз. Уңга карасаң да дошман, Сумга карасаң да дошман. Алда Мәскәү Кремеле. Һәм сез шуларга каршы пикетларга чыгып басасыз. 37 нче еллар булса сезне әллә кайчан юк иткән булыр елар, Аллам сакласын. Сез моны белеп чыгып басасыз, ирләр, хатыннар. Беләсез, ул заманнар килергә мөмкин бу империядә. Әмма ләкин милләткә мәхәббәт, Татар халкының хаклыгына ышаныч, Аллаһка ышаныч, без хак юлда икәнен, сезне кышкы салкыннарда, 40 градус салкыннарда, җәйге зәмһәрир суыкларда милләтне яклап, майданга чыгарып басырга шушылай этәрә. Сезгә Аллаһның рәхмәтләре булсын. Амин. Алга таба да бергә булыйк. Безнең Ватан партиясе белән Иттифак партиясе Янәшә бардылар дип әйттем. Безнең Мөхәммәт әфәнде Минашев белән уртак бик күп белдерүләребез калды тарихта. Тагын та кабатлыйм, Татарстанның бәйсезлеген яклап, Чечняның бәйсезлеген яклап, уйгурларның бәйсезлеген яклап, Кытайда яшәгән уйгурларның бәйсезлеген яклап та алар урамга чыгып бастылар. Якутларның бәйсезлеген яклап. Кем кимсетелә, кем рәнҗетелә, без янәшә чыгып басып, аларның хокукларын якладык һәм Иттифак партиясе белән Ватан партиясенең имзалары, Миначев әфәнде белән минем имзаларым тарихта янәшә калдылар. Мин моның өчен сөенәм, Аллаһы Тәгалә гомер бирсен, безгә алга таба да имзаларыбыз да янәшә булсын, көрәшебез дә янәшә булсын, халкыбыз җиңеп чыкканчы, милләтебез җиңгәнче бергә барырга насыйп итсен, Мөхәммәт әфәнде, сезгә Аллаһның рәхмәтләре булсын. Менә мин кыскача гына билгеләдем Ватан партиясенең милләт тарихында тоткан роле. Аның тоткан роле искиткеч, әле аны тарихчылар бәя бирәчәк, әле тарихчылар сезнең партия эше буенча докторлык диссертацияләре язырлар, кандидатлык диссертацияләре язырлар, китаплар язырлар, иншаллаһ, мин моңа ышанам. Көрәшкән һәр татар өчен. Хәтта Ватан партиясе әгъзасы булмаса да, көрәшкән һәр татар өчен әле алтын хәрефләр белән китаплар язачак, мин моның өчен ышанам. Әмма моның өчен, җәмәгать, әмма моның өчен Татарстанның, Идел-Уралның, татар халкының бәйсез булуы кирәк. Бәйсез булуы кирәк, тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, икенче көн әйтәм, 20 ел рәттән бу сүзләрне әйтәм. Мин, милләтче сәясәтче буларак, Россия империясе эчендә татар халкының киләчәген күрмим. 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 Чөнки безнең милләтнең яңадан 458 ел көрәшерлек хәле калмады. Без болай да могҗизаи халык. Могҗиза! Сез миңа бер милләтне күрсәтегез, шушындый аждаһа авызында яшәп, кол ителеп, дәүләте юк ителеп, ханнары юк ителеп, гаскәре юк ителеп, интеллигенция кырылганнан соң да 458 ел буе исән калган бер милләтне күрсәтегез мисал итеп. Без инде 458 ел буе тыпырчынабыз, көрәшәбез. Моңа кадәр исән калдык, Аллаһның рәхмәте белән, үзебезнең көрәшүебез нәтиҗәсендә. Әмма ләкин халыкның яңадан шушының хәтле көрәшерлек хәле юк. Хәле юк, халык арыды. Әгәр без 21 нче гасырда милләтебезгә дәүләт бәйсезлеге алып бирә алмыйбыз икән, халык бирелергә мөмкин. Менә бу иң куркынычы булачак. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә безгә насыйп итсен бәйсез булырга. Егерменче гасырда, урта егерменче гасырда Азиянең һәм Африканың йөзләгән милләте бәйсезлек яулады. Колонияләр, империяләр җимерелде. Мин ышанам, 21 нче гасырда да әле бик күп милләтләр үзләренең бәйсезлекләрен яулаячаклар, чөнки процесс бара. Процесс туктап калмады. Әле бик күп милләтләр үзләренең бәйсезлекләрен алачаклар. Әле берничә ел элек кенә менә, әле шушы елларда гына Косово алды. Абхазлар алды. Кем көткән иде абхазлар бәйсез булыр дип? Көньяк Осетия алды. Бәлки бик гадел дә булмагандыр, бәлки тарих әйтер, әмма ләкин алдылар. Шуңа күрә без әйтелгән заман ахырында динне тотып тору, кулда учлы утлы күмер тотып тору белән бер дип. Мин өстәп шушыны әйтәм. Егерменче, 21 гасырда милләтнең бәйсезлеген тотып тору, ул утлы күмер. Ике кул белән без утлы күмер тотып торабыз хәзер. Әмма ләкин бу утлы күмерне ташларга ярамый. Ташласаң, ул сүнә. Тотып торсаң, кулны, йөрәкне яндыра. Без, әгәр бүген йокыга китәбез икән, әгәр без әйтәбез икән, әйдә, ярар, бетсәм бетсен инде диеп, милләт тә бетәчәк. Сез, Мөхәммәт әфәнде, Ватан партиясе, сез биредә утыручылар, шушы утлы күмерне тотып торучылар, ягъни Татарстанның, татар халкының бәйсезлеге өчен көрәшүчеләр, аждаһаның авызында тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм. Милләтебез бәйсез булу өчен нәрсә булырга тиеш, җәмәгатьләр? Ансын да әйтәм. Ул да булса, көчле милли рух һәм ныклы иман. Менә шушы ике әйбер булса, ягъни милли рух, кеше үзенең тарихи кемлеген белергә тиеш, һәм ныклы иман. Бәлки урыннарын да алмаштырырбыз вакты-вакты белән. Бәлки беренчесе алга чыгыр, икенчесе артка чыгыр, әмма ләкин мөһим түгел. Шушы ике канат булса, рух һәм иман, милләтебез безнең әллә нинди биеклекләргә күтәреләчәк. Ә шушы ике әйбер булсын өчен, милләт нинди булырга тиеш? Шушы әйберләрне тәрбияләү өчен. Ирләрдә гайрәт, хатыннарда әхлак. Менә шушы ике әйбер булса, ягъни ирләр гайрәтле булырга тиеш. Алар кол булырга тиеш түгел беркемнең дә Аллаһы Тәгаләдән кала. Тем более үзен басып алучыларның колы булырга тиеш түгел. Алар дәүләт бәйсезлеге өчен көрәшергә тиеш татар ирләре. Алар безгә алып бирергә тиеш татар хатын-кызларына дәүләт бәйсезлеген. Менә шушындый булса ир-атларыбыз, ядрә кебек гайрәтле, без бәйсез булачакбыз. Хатын-кызларыбызга әхлак, теләсә кем белән гаилә корасы түгел, үзеңне басып алучы дошман белән гаилә корасы түгел, аннан нәсел калдырасы түгел. Әхлак, әхлак, тагын бер кат әхлак. Менә шушы ике әйбер булса, ирләрдә гайрәт, хатыннарда әхлак, алар иманлы, көрәшче балалар тәрбияләчәкләр. Мин моңа чын күңелемнән ышанам, җәмәгать. Безнең милләтебез көрәшепме, парламент юлы беләнме, бәйсез булачак. Әгәр мин моңа ышанмасам, көрәшеп тә тормас идем. Көрәшеп тә тормас идем. Шуңа күрә рухыгызны сүндермәгез, гел рухлы булып, көрәшче булып, алга таба милләтебез җиңгәнче көрәшик. Хәзер менә бер шигырем укыйм. Бу шигырьне мин шушы залда Ватан партиясенең җыелышында утырып язган идем. 97 нче елның октябрендә. Башың имә, татар дип, залда утырдым һәм соңыннан шушы шигырьне укыдым. Хәзер мин аны бөтен җирдә укыйм. Башың имә, татар, башың имә, Өмет сүнде, беттек инде димә. Син дөньяның падишаһы идең, Горур башың кем каршында идең? Син Аллаһның яратканы идең, Мөселман дип җан атканы идең. Диннән китеп кемгә табындың? Үз хатаңа үзең абындың. Башың имә, татар, башың имә! Эчтән сызып гел зарланып йөрмә. Ялгышыңны аңлап тәүбә кыл. Иң дөрес юл, юл, Коръән сызган юл. Башың имә, татар, башың имә! Өмет сүнде, беттек инде димә. Тезләнсәң тик Аллаһ алдында. Падишаһ булырсың тагын да. Үткәннәрдән ачы гыйбрәт ал. Татар булып үзең булып кал. Киләчәктән урдан түрен ал. Урын, түрдән урын ал. Татар, татар, татарым, милләтем. Рәхмәт сезгә. Менә шул китапны Мөхәммәт агай Бикмәтов китапханәбездә бүләк итә. Туран иле ул татар иле дигән сүз, ул төрки дөнья дигән сүз. Туран илебез, татар илебез, татарлар да, башкортлар да, башка төрки халыклар да мәңге азат булсыннар, дус булсыннар, 21 нче гасырда бергә киләчәккә барып, бөтен дөньяга үрнәк булып яшәсеннәр. Рәхмәт сезгә. Сүз хәзер бирелә Раиса Нуриәхмәткә, Татар иҗтимагый үзәге рәисенә. Кадерле иптәшләр, Ватан партиясенең юбилеен үткәр, үткәргәчтән, үткәргән көнне мин э, менә әле килүемә бик шатмын. Чөнки безнең татарлар, татар э, милли хәрәкәте арасында Казаннан читтә, Казаннан Татарстаннан читтә кала бердәнбер партия дип әйтер идем мин. Мәскәүдә. Аны инде партиялыгының чыннан да шундый хәрәкәте турында мин Мөхәммәт аганы милли хәрәкәтне күптән белсәм дә, мин әле үзем юрист буларак шушы кеше хокуклары турында права человека дигән мондый мендәр кадәрле Европа судының протоколлары, Европа судының шул ниләре, э, постановлениеләрен укыгач, бер заман карасам, шунда Шул китапның беренчесендә үк НДП Ватанна Европа судына язган хатлар, ниләре, гаризалары. Анда ул э, нинди генә карар булсын, безгә теләгәнчәме, без теләмәгәнчәме, ләкин НДП Ватан халык ара, халык арасында э, Европада инде ул билгеле, ул уже язылган, Европа таныган дигән сүз шушы, менә шушы Европа судына үзенең шушы регистрациясе буенча һәм башкалар буенча мөрәҗәгать итүе белән үк. Мин бер яклап НДП урысча әйтеп әйтәм, шул халык шул фиркасының оешуына. Безнең менә Фәүзия ханым чыгыш ясады ул инде ул Иттифак партиясен оештырган заманында монда менә Ватан оеш Ватан оешты. Мин инде, бәлки, ни, теге әзерәк башка фикердә әйтәмдер. Хәзер бит инде партияләрне оештырганда, менә милләт тә керергә тиеш түгел, дин дә керергә тиеш түгел дигәчтен, менә бу регистрация вакытында әзерәк мин инде теге яһүдләрчә, еврейләрчә ясап, бәлки аны менә аның белән Мөхәммәт ага белән сөйләшеп тә утырдык. Мөхәммәт ага гафу итәсез, яшьтәш бугай әле. Ага дип торам. Мөхәммәт белән сөйләшеп тә утырдык. Һәм анда мин әйтәм, чыннан да НДП федерация дипме, или федератив НДП дипме. Ватан дигәнен, аның ватан дигәч тә бу нинди телдә, нәрсә дип, берсе дә уйламас, аның фарсы телендә икән. Ватан ул туган ил дигән сүз, без татарчага тәрҗемә итсәк. Фарсыдан. Шуңа күрә менә бәлки уйлап карарсыз, чынлап та нигә әйе, Родина урысча инде, Родина без. Әйе, безнең татарның ни бит инде һәрбер нәрсәне татарча эндәш әйтмәскә генә тырыша. Теләсә нәрсә булсын татарча булмасын. Верховный Совет дип гомер буена өйрәндек, без советтан кайтмыйбыз даже. Ә юкса инде югары киңәш булырга тиешле. Ә аннан соң инде күче ниләр дә югары шура диләр. Шурасы шул ук киңәш ди, тик фарсыча. Шуның өчен бу юлда Ә? Шурасы татарча түгел. Ансы да шурасы да татарча түгел. Ә инде шуны югары киңәш дип әйтсә әйтергә юкса, Казан белән Унидән э, Мәскәү арасында Канаш дигән станция бар. Ул чувашларның чувашча әйтсә кәңәш дигән сүз. Киңәш шул, киңәш шул. Югары киңәш, югары совет. Бөтен халык. Шуңа күрә мин уйлап торам, торам да, җегетләр, НДП федерация дип үзгәртеп әйтергә күңелле булсын, теге кешенең, тегеләрнең федерация дисен диик. Һәм бу не, үзгәргәндә дә җиңелрәк булыр, димен. Ә үзебезчә инде әйтеп йөрибез, дуслык дип, мәсәлән, ватанны тагын искечә әйткәндә. Мин инде ни, Казан күп сөйләмәскә дим. Казанда да шулай ук эшләр җиңел түгел. Безнең бит инде үзегез беләсез, милли хәрәкәтне ничек кенә бетерергә, ничек кенә басарга, ничек кенә сатарга тырышып яшәмиләр. Чөнки үзебездә Казанда утырган җегетләр бөтен җирдә дә без татар җитәкчесе дип матур итеп җылмаеп йөриләр дә, ләкин шул ук менә Безнең суверенитет күтәрелгән заманда шул суверенитет дигән нәрсәне хәзер әкрен генә яшереп кенә Мәскәүгә бирделәр дә куйдылар. Суверенитет дигән сүз юк. Менә хәзер президентын бетерү юлы да бара. Верховный Совет дигән, Госсовет дигән сүзне дә бетерергә үзегез ишеткәнсездер. Инде хәзер законопроект бар. Госсовет, государственный дигән сүз булырга тиеш түгел. Менә Татарстанныкы да, башка республикаларга, менә мәсәлән, государственный дигән, менә Татарстанга уже президент та булырга тиеш түгел. Шундый законопроект килде, бөтен республикаларда бар. Беренче булып ул законопроектны менә чеченнәр, чеченнәр ди инде, чеченнәр түгел, гафу итәсез. Чеченнәр исеменнән чыгыш ясаучы анда үзегез беләсез, исемен әйтмим инде аның. Әйтәсем дә килми. Ул инде Россиядә ике президент булырга тиеш түгел, и башка бер генә президент булырга тиеш, Россиядә бер генә государство булырга тиеш, башкасы булырга тиеш түгел дип, гафу итәсез, җегетләр. Менә мондый 5-6 кеше эшләгән, нидә 5-6 э, э, кеше эшләгән шарашкада да президент бар. Ул турыда эндәшмиләр. Биш-алты кеше эшләгән оешмаларда государственный оешма дип йөртәләр. Ул турыда эндәшмиләр. Именно бары тик милли республикаларның государственный дигән исемнәрен бетерү өчен, милли республикаларның президентларын бетерү өчен бердән-бер генә президент булырга тиеш дигән шундый нәрсәне уйлап чыгардылар. Шуны хәзер гос менә Госдумада үткәрергә тырышып яталар. Уже Госдума законопроектларын төшерде. Казанга да, бөтен җиргә дә ул законопроектлар килде. Менә бу милләтләрне бетерү дигәннең э, менә ни бара. Менә әле э, соңгы җанисәп узды, перепись. Переписькә менә кичә генә Казанда өченче көндә дә килде, кичә инде кичә килде. Э, переписьтә Казанда татарлар, Татарстанда татарлар урыслардан артык булырга тиеш түгел, түгел дигән һәм шушы менә бу переписьнең оешмаларында бөтенесендә кичә өченче көн җыелып утыралар, шундагы Ниләрне, менә бу, анда бит татар дип язылса да, анда коды язылмаган. Шул кодлары, ниләрен, родной язык дигән языл, язылмаганнары бар. Шуларны тырышып-тырышып урыска әйләндерергә шундый акция бара. Бу Казанда гына түгел. Ни өчен? Сайлаулар бүген үтә дә, бер-ике-өч көннән сайлауның результаты билгеле. Шул ук бюллетеньнәр, шул ук шикелле. Ә инде моны инде 6 ай буена 2011 елның апрелендә генә предварительные будут известны дип аталар. Ни өчен ул? Чөнки менә шул теге ничек милләтләрне ул русификация сәясәте ничек узды дигәнне алып тикшерү өчен эшләнгән сәясәт кенә бу. Мин шулай дип уйлыйм, башкасы юк. Инде үзегез беләсез, безнең хәзер дәүләт милли хәрәкәт дигәнне инде исемен үзгәртте. Милли хәрәкәт бандитизмда ни, теге сепаратизм дип үзгә экстремизм дип йөриләр милли хәрәкәтне бөтен дөньяда гына. Инде безнең бөтен ни Мәскәүнең бөтен сәясәте үзенең экономикасын торгызу турында түгел. Безнең инде хәзер менә Казанда авиационный завод бар иде, ул эшләми. Аннан соң эшлә, эшләттермиләр, акча бирмиләр. Шундый күпме, нинди военный заводлар, хәрби заводлар бар иде. Менә дигән эшләп, бөтен СССРга эшли торган, бөтен СССР буенча шул моторный, әллә бар иде. Аларга бернинди игътибар юк. Аларга заказ да юк. Аларга акча да бирү юк. Алар бетеп бара. Ә бөтен эшләре ничек милләтләрне бетереп, хәзерге заманда единорусское самое, единорусское государство, единорусский народ дип, шуны ясарга тырышып ятулары бөтен эшләре шул. Бөтен эшләр, башка эшләр юк шикелле. Шуңа күрә без инде менә әле күптән түгел хәтер көне узды. Хәтер көненә мин инде элгәре без чыгадыр идек, хәтер менә мин мин Әхмәт Мөхәммәт ага да киләдер иде, Мәскәүдән күп кешеләр киләдер иде. Инде үзе күреп торасыз, мин ул вакытны хәтер көн башлаганда әле ни 50 50 дә тулмаган иде дигән кебек милли хәрәкәттә килгәндә. Хәзер инде 80гә китеп барабыз. Күп иптәшләребезнең тегендә, теге дөньяга китеп бардылар. Шуңа күрә менә, ә менә бу соңгы хәтер көндә, Аллага шөкер, яшьләр күренде. Ләкин менә Мәскәүдә яшьләр күренсә, ансы да бик яхшы булыр иде. Минәхмәт агай, Мөхәммәт агай, менә яшьләрне тартырга кирәк. Ләкин Ләкин яшьләр белән эшләү бик авыр. Менә безнең яшьләр киләләр. Икенче көнне үк аны каян белә диген, СМС-ка алалар. Әгәр дә син менә хәтер көненә чыксаң, синең институтыңнан куабыз, эшеңнән куабыз диләр. Шундый СМС-ны, СМС-ны кем белә? Үзегез беләсез, кем белгән. Хәзер менә ул бөтен телефонда аны э, сөйләшкәнне кайсыгыз сөйләшсә, менә бу телефоннарны язмыйлар дисәз, аны барында тыңларга бернинди проблема юк. Шуңа күрә аларны учетта торалар һәм аларны бик тиз генә беләләр, кемне хәбәр итәләр, яшьләрне шулай куркыталар. Но анысына карамадылар, яшьләрнең э, тырышып э, йөриләр. Шуңа күрә, иптәш э, дуслар, туганнар, Ватан фиркасе, Ватан партиясе эшләсен. Без инде аны менә нинди генә монда нинди генә үзгәреш булса да, инде хәзер мин дә керә башладым тегендә нигә интернетка. Ул андан уже аның Ватан партиясенең фикере, Ватан партиясенең сүзе килеп чыга. Фикере, мөрәҗәгате. Һәм без аңарда аны бик тиз генә аны үзебездә шунда файдаланып бергә эшлибез. Шуңа күрә, җегетләр, әйдәгез бергәләшеп эшлик. Менә шул хакый халык хокукы өчен, за права человека дип, менә мин кырым татарлар белән сөйләштем. Алар әйтә, безнең монда президентка мөрәҗәгать итүләребез, бик күп мөрәҗәгать иттек Россия президентына, Татарстан президентына. Мин инде аның файдасы юк икәнен белә торып, язабыз инде. Ләкин анда язмыйча ярамый. Халыкара оешмаларга берсенә дә менә шушы президент аппаратыннан, президент исеменнән э, Татарстанныкын да, Россияныкыннан да хат килмичә югары югары халыкара оешмаларга мөрәҗәгать итеп булмый. Менә шул Кырым татарлары белән сөйләшкәч әйттеләр, әгәр дә сез үзегезнең мәгариф, сәясәт буенча менә безнең э, э, мөрәҗәгать итәсегез килә икән, Европа Советына Аннан соң ЮНЕСКОга, Берләшкән Милләтләр Оешмасына жалоба язып җибәрегез оешмагыз исеменнән. Жалоба бер килә, игътибар итмиләр. Ике килә, бәлки ансын карамаулары мөмкин. Ләкин икедән ашса жалобаларны, аннан соң аны инде җегетләр бу эш буенча жалоба күп дип, барыбер тикшерәләр ди. Менә шуңа Кырым татарлары шуңа миңа әйттеләр. Җегетләр, менә болай монда язып, без инде менә Озын сөйләшмәскә идем. Элгәре татар мәктәпләрен башта яптылар Мәскәүдә, бөтен Россиянең бөтен территорияләрендә. Башкортстанда, Татарстанда калган иде. Аннан соң Башкортстанда, Татарстанга караган мәктәпләр күп иде. Бер 58 нче елны Башкортстанда 1587 мәктәп татар мәктәбе бар иде. Башкортстанда. Башкортлар мәктәбенә караганда өч мәртәбә артык иде. Ә хәзер анда җавап бетерделәр ул мәктәпләрне. Киләләр дә, башкортча укытасыз, башкортча укытмасагыз, урысча укытасыз диләр. Шуннан соң тегеләр инде экзаменнарны урысча бирергә кирәк, урысчага күчерәләр. Шулай иттереп, хәзер Башкортстанда 1500 дән артык мәктәп, э, татар мәктәбеннән хәзер 200 дән дә артык татар мәктәбе юк. Алар калганнары Татарстанда. Татарстанда да хәзер менә менә быел соңгы үткән елныкы 9 елныкы билгеле түгел әле. 7 8 елда 2 ел эчендә Татарстанда 11 татар мәктәбе ябылды. Мин аны гадәттә сөйлим. 111 мәктәп ябылды һәм аларның берсе дә урыс мәктәбе түгел, бөтенесе татарныкы дип. Шуның буенча жалоба язабыз, президентка язабыз, президент мәгариф министрлыгына төшерә. Менә Россиягә Фурса нигә яздык, Россия президентына. Уны Фурсенкога төшерәләр. Ә Фурсенко аны безнең Татарстанныкына җибәрә. Вәт шуның өчен, иптәшләр, җегетләр, Мөхәммәт агай, шулай халык ара оешмаларга язарга кирәк, шуларга файдасы тимәс, тимәс димәгез, жалоба диеп, бары тик шул Европа Советына, ЮНЕСКОга, Берләшкән Милләтләр Оешмасына жалоба дип җибәрегез. Менә шул. Минем теләкләрем шул гына. Ну, мин инде килгәндә монда менә безнең бик милли хәрәкәттә катнашкан Нурулла Гариф, Алишев, шулар үзләренең китапларын чыгарганнар, алар менә журналда да чыктылар. Аннан соң менә ни Татарстан Республикасында тел сәясәте дигән китап, ул сездә бардырмы юктырмы белмим, булмаса тагын монда бөтен ниләр әлегә шикле чыккан халыкара законнарда, Россия законнарында, Татарстан законнарында милли тел буенча бөтенесе тел кергән. Менә шулар. Инде монда инде бер хәзрәтнең ние дә һәм инде безнең империянең теге татарның алтын урдасы тарала башлаганда Идегәй дигән бер иптәше бик зур өлеш керткән. Ләкин ул әдәби әсәр буларак бик матур. Шуның өчен бөтенесен дә менә сезгә Ватан партиясенә бүләк иттереп күчтәнәч дип алып килдем. Фәүзия апа, Фәүзия ханым шикелле бик Теге үзе язган китап түгел, моны ләкин милләтчеләр китапларын шунда ярдәм итәр дип сезгә бүләк итәм. Шунда килерсез, карарсыз һәм шунда бөтен закон ниләр дә бар. Халыкара законнар да һәм Татарстанныкылар да, Россиянеке дә. Ә инде соңгысы әле монда юк, теге халыкара хартия турында. Монда шул хартия буенча Чебоксарда җыелыш булды февраль аенда. Шуның буенча Килгән иптәш менә нидән, Испаниядән. Анда ниләр яши? Барселона, Барселона дип кычкырабыз. Барселонада анда ни испаннар ни дәүләт телендә сөйләшми торган, анда каталон, каталон бит монда. Каталония. Алар үзләре хәзер шулкадәр җөри-җөри мөмкин менә ирешкәннәр, шул хәлгә җиткәннәр. Хәзер мәктәптә имтихан биргәндә беренче булып бара туган тел. Икенче булып бара уже испан теле, дәүләт теле. Менә анда әйткәннәр, хәзер аларда университет үз телләрендә ачылган. Эшкә алган вакытта, әгәр дә шул каталон телен ал белмисең икән, баск, теге башка республика җирдә баск телен белмисең икән, анда уже мәҗбүри рәвештә син эшкә алмыйлар дип. Менә шуны сөйләде. Ә менә безнең Татарстанда да шундый көнгә җитәргә язсын Алла бирсә. Вот. Әнә шунда әйттеләр, без ди бер 10 ел элгәре шул каталон телендә сөйләшүче яшьләр бетә барадыр иде. Менә шушы законны законны кабул иткәннән соң, хәзер яшьләр арасында күзгә күренеп үз туган телендә сөйләшү артты ди. Менә инде җегетләр, әйдәгез без дә тырышыйк, Үз туган телебездә Мәскәүдә дә, Казанда да тартынмыйча, оялмыйча, җәелеп, туган телдә исәнмесез дип сөйләшеп, үзара сөйләшергә язсын. Амин. Уңышлар телим сезгә. Без бергә шулай эшләргә язсын. Амин. Әлбәттә, китаплар бик кирәк, китаплар безгә файдалы. Яхшы. Чөнки белем китапта. Әле кем кем монда Кем язылдымы чыгышларга? Айдар Халим, Айдардан башка язылыш, башка чыгышлар юкмы? Айда, Әхмәт, давай. Мөхтәрәм милләттәшләр, дин кардәшләр, бүген икенче бәйрәм инде. Кичә менә үзегез күрдегез, нинди зур бәйрәм иде. Әдәбият бәйрәме. очрашу безнең атаклы сәясәт политикларыбыз белән, язучылар белән. Ә бүген инде 20 еллык ватаныбызның юбилее. Шуңа белән сиңа зур рәхмәт, Миначев. Чынлап та Мәскәүдә инде империянең үзәгендә бу эшне алып бару ул зур батырлык, зур сиңа халыктан рәхмәт. Мин мин куанам синең эшеңә. 1951 елда мин идем өлкән метрдотель кемдә эшләдем, үзенең үзәгендә. Миңа килде бер яшь егет, менә ишкән дә минем Муса Җәлил әдәби берләшмәне җыйганны ЗИЛ клубында. Әйтә, менә шул инде, ни, давай күтәрелик, татарларны итик. Ә мин торганда идем ул вакытта Кутузовский проспектта, мин белә идем, минем бүлмәдә бер-ике теге жуклар барган мөмкин идем. Телефонны тыңлыйлар. Әйтәм, тишка, нигә дә бик батыр сүзләр сөйләде, шундый инде законга сыймаганнарны. Мин аннан да куркып та куйдым, хотя, хотя үзем дә алып бара идем шул милли теге үзебезнең нине оешманы. Шул оешмадан минем дүрт язучылар чыкты, татарлар да, башкортлар да. Аннан аны менә инде шунда нинең Акчуринның бер ялчысы, ул менә инде Законный инде теге инде внедренный стукач мине минем мине кудырттылар ЗИЛдан была милләтчеләр диеп. Аннан мин җыйдым ул мине менә теге монда утыра инде менә син беләсең теге нидә Газпром инде сараенда без җыйган идек. Менә синең хатының да үзеңә йөри идең шунда. Шунда инде опять шул кешеләр чалдылар. Ләкин менә ватан яши, яши, чөнки ватанның кечкенә генә булса да үзенең оешмасы, алар батырлык күрсәтә, дөрес инде политиканы алып бара. Минемчә, инде кирәк иде инде очрашуны ешрак эшләргә, агзалар итәргә, ял ятаганда. Чыннар инде. Ну, минем бер генә сүзем булыр инде. Инде сезгә зур рәхмәт. Менә инде кунакларга мин бүләк итәм. Кичәге бүләкләр алып, сездән китаплар алып инде. Ни менә нигә бу шул антология мудрости дигән мине дә ике табак биттә куйганнар. Мин моны, моны нигә инде безнең акыл иясе, фәлсәфи кеше, философка нигә Айдар Хәлимгә бүләклим. Чөнки синең китабың ларың бер унау миндә бар. Минем әдәби музеемда, туган авылымда Кочко Пожарда синең зур китабың Кешелек исламга кайтар дигән китапны укып мин Хәлим истән китте арага. Ничек син дөрес уйласын киләчәкне? Менә мин дә синең хәзер нинди фикердәшеңә түгел, мин дә хаджи. Анда да мин исем китте мусульманнарга түгел, теге Америкадан килгән ике автобуста ниләр англичаннар, американнар чыкты. Бик кенә ниләр, сыйфатлы, кара ниләрдән, очкилардан, ну, бәлки аларның арасында яртысы шпион да иде. Но ләкин алар ислам динен алганнар. Инде кафирлар бит, католиклар. Менә ни нәрсә, исламның инде көче. Чөнки ислам дине ул намуслы, Дөрес, чынлык. Ни инде. Ә бу китапны мин менә монда да мине теге ни инде 16 классиклар арасына куйганнар минем рубакаларны, бәлки беләләр икән. Менә бу инде безнең милләтебезнең олуг байрагы язучы, язучы, көрәшче Фәйзия ханым Байрамова татар классиклары арасында Әхмәт Саттарны да күрәсез. Менә инде менә миндә кызым да Казанда укыды, педагогия институтын университетын тәмамлады, татар һәм инде инглиз һәм гарәп телендә. Хәзер ул нидә? Швециядә. Ул менә шәрык илләрен йөри дә бер-ике ел. Менә шулкадәр инде бу империяне яратмый, качты. Мин, әти, түзәлмим моны күреп, ди, бу вәхшәтлекне. Әдәпсезлек, намуссызлык, пьянство. Беркадәр аны инде керәлмисең, бик воровство китте шунда. Кыска гына шигырьләр. Калдырган эзләр авазы. Бер генә. Кечкенә. Минтимер Шафиевның сурәтенә охшатып. Кайны дөньябыз, җир тулы явыз, куркак патшалар милләтен курлап сугыш ачалар, халкын саталар, җирен саталар, динен саталар. Керим әле урманнарга, урманнар арасына, сагышларым адаштырыйм, каеннар арасында, каеннар арасында. Керим әле урманнарга, урманнар арасына, бәлки дәва табалармын йөрәгем ярасына, йөрәгем ярасына. Ярасына. Бәлки дәва табалармын йөрәгем ярасына, йөрәгем ярасына. Ярасына. Искән җилләр кебек йөрәкләрдә кала үкенеч. Әҗәлләрдән дару булмас инде, Ходай яшәр өчен бирсен көч. Әҗәлләрдән дару булмас инде, Ходай яшәр өчен бирсен көч. Ходай яшәр өчен бирсен көч. Урманнарда йөргән чакта адаштым юлларымны, шул күңелем йомшак җыларымны дип бирмәдем кулларымны. Күңелем йомшак җыларымны дип бирмәдем кулларымны. Сикердем читәннәрне шул, егердем җитә алмадым шул, ни булды икән Nazir apa? Nazir apa? Assalamu alaikum. Bu istoriyaga. Istoriyaga. Төшердем инде да. Төшердем инде. Бу историяга. Миңа çok кушты. Кушты миңа сине. Кушты төшерергә сине видеога.